Чыршы. Иебез түрендә балкып торучы яшел чыршыдан башка яңа ел бәйрәмен күз алдына китерүе дә авыр. Әни өчен яңа елга нәкъ менә чыршыны бизиләр икән. Борынгы кешеләр һәр агач ишетә, белә, күрә ала дип уйлаганнар. Әйбәт уңыш биргәннәре өчен агачларны татлы җимешләр белән бизәгәннәр. Моның өчен еш кына алма агач сайланган. Бу бик күптәннән, моннан 2000 ел элек булган. Әмма 16 гасырда агачны яңа ел бәйрәме алдыннан бизи башлаганнар. Кыш көне алма агачының яфраклары инде кыелган була. Ул җәйге моторлыгын югалта. Шуңа күрә бизәү өчен мәңге яшел агач чыршы сайланган. Тарихчылар әйтүенчә, яңа ел хөрмәтенә бизәлгән чыршылар 17 гасырда Германиядә күренә башлаган. Алар алма, печенье, шикәр кисәкләре, мишура һәм төсле кагаздан ясалган розалар белән бизәлгән булган. Пыяладан ясалган беренче чыршы шары 16 гасырда Саксониядә барлыкка килә. Чыршы уенчыкларын 19 гасыр уртасында гына сатуга чыгара башлыйлар. Бүгенге көндә чыршы яңа ел бәйрәменең иң матур бизәге.